Хәйерле кич. НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Рустам Асадуллин. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. 3-нче атна кайнар суюк. Карагызлар менә кулларына. Бер тәлинке югансы, кул кып-кызыл булып чыкты. 30-нче микрорайон яшәүчеләре водоканал һәм идарәче компания вәкилләре белән очрашты. Ошаталар, киендерәләр, түн кундыралар. Безнең гомумән максат кешене ошатырга гына түгел. Безнең максат кешегә булышу. Жылы куллар хәйрия фонды авыр хәлдә калган шәһәрдәшләргә ярдәм итә. Туган яктан жылы сәлам. Без моны үзебезнең йөрәктән чыккан хисләрне бирәбез тырышып. Түбән камлылар, хәрбиләр өчен ойык башлар, перчаткалар, баш киемнәре бәйлиләр. Күңелләргә үтеп керерлек иҗат номерлары. Түбән Камада йөрәктән йөрәккә фестивале узды. Физик мөмкинлекләре шикле түбән камлылар өчен хәйрия ашы. Безнең мәчет хезмәткәрләренә, Рубаханның җитәкчеләренә олуг рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Яңалыклардан соң бер-беребезгә якынрак булып тапшыруы эфирга чыга. Кайбер түбән камлылар 3 атнага якын жылы сусыз утыралар. Ремонт эшләре җәй буе барды. Барлык төзексезлекләр бетерелгән дихисап тотты белгечләр. Тик көннәр салкынайту белән шәһәрдә коммуналь авария очраклары күбәйгән. Жылы су кайчан булыр? Әлеге сорауны 30-нче микрорайон халкы идарәче компания һәм водоканал вәкилләренә юллады. Җыелышта безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Карагызлар менә кулларына. Бер тәлинке югансы, кул кып-кызыл булып чыкты. Ә бит ул сәләмәтлек дигән сүз. Менә нәрсә эшләргә безгә? Җитәкчеләр җавап бирсеннәр менә. Үзләре юып каласыннар шул салкын су белән тар көннәр буена. Ә җылытып бетереп тә булмый. Экономия бит тоже кирәк. Өченче атна менә шулай дип зарлана Гөлсирә Вилданова. Өйдә кайнар су юк. Хуҗалык эшләрен башкарыр өчен хатын-кызга көненә берничә мәртәбә су җылытырга туры килә. Мин генә түгел бит. Мин өем өчен борчылам. Өлкәннәр яши бит бездә. Балалар, авырулар күпме. Ну алай булмый бит инде. Инде алар җавап бирсеннәр иде безгә менә нәрсә дип. Халык алдында чыгып. 30-нче микрорайонда яшәүчеләр идарәче компаниягә мөрәҗәгать итәләр, водоканалга да шалтыраталар, әмма барысы да файдасыз ди шәһәрдәшләр. Дөреслек эзләп халык гомум җыелышка килә, борчыган сораулары: кайнар су кайчан булыр? Есть многих маленькие дети, пенсионеры, инвалиды, воды, которые не могут ходить, когда отключали воду. У нас соседка пенсионерка, она не ходит. Ей воду приносили. Вы это издевательство считается. Водоканал вәкиле белдерүенчә, ремонт график буенча алып барыла. Эшчеләр саны җитәрлек. Коммуналь аварияләр сәбәбе тузган коммуникацияләр, торбалар суыкка чыдамый. 50 ел эчендә алар нык искергән ди белгеч. Чтобы у водоканала не было таких проблем. Әгәр дә елына торбаларның 5% алыштырылса, водоканал предприятиесе әлеге проблема белән очрашмас иде. Алар бары тик 1%-ны гына яңарталар. Башкаларына акча җитми, ди Николай Суслин. Белгечләр 30-нче микрорайон халкына җылы суны кичке якта бирергә вәгъдә иттеләр, тик Түбән Камлылар ышанмый. Бу сүзләрне беренче тапкыр гына ишетүләре түгел. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түн кундыралар, ашаталар, киендерәләр дә. Жылы куллар хәйрия фонды авыр хәлдә калган шәһәрдәшләргә ярдәм итә. Салкын көннәрдә бу аеруча мөһим. Яшәү урыны булмаганнар урамда өшергә мөмкин. Бүгенге көндә биредә 8 кеше. Һәрберсенең үз тарихы. Алар өчен барлык шартлар да тудырылган. Приют Вахитов проспектындагы 13-нче йортта урнашкан. Монда мохтаҗ кешеләр килеп ярдәм сорый ала. Безнең гомумән максат кешене ашатырга гына түгел. Безнең максат кешегә булышу, яңа тормышны башлап җибәрергә.
Çünkü kişi, o uramğa ilekken kişi, ol ezgine mine jılılıkta ne ezgine buluşuğa muhtaş, yerdemge muhtaş. Biz ol yerdemni alarga birerge ezir. İrtege 9-ci dekabrde Xalqara rişvetçilikke qarşı kürəş günü bilgiləb ütülə. Әлігі даты қысаларында Түбен Кама районында ел сайын коррупция шіл хұқық бұзуларыны бұлдырмау, оларыны ошықлау хәм кесету бойынша түрлі шаралар өткерілі. Шуларының бірсі хакимият бинасында ұзды. Комиссия уәкілләрі мәғариф үлкәсінде ришвәтшілік мәсәләсі турында фикір алыштылар. Әлігі сұрауына уқу йұртлары жетекшілері контролдә тота, деп білдірді мәғариф идарәсі жетекшісі орынбасары Айзерек Рамазанова. 36-37 микрорайонда яшәүче түбән камлалар, хәрбиләр өчен уйыкбашлар, перчаткалар, баш киемнәре бәйлиләр. Остахәнә бер ел элек барлыкка килгән. Ул Гренада яшүсмерләр клубында оешкан. Безнең улларыбыз, оныкларыбыз ватанны саклаганда кул кушырып утыра алмыйбыз, ди шәһәрдәшләр. Волонтерлар солдатларга мөмкинлекләреннән килгәнчә ярдәм итәргә тырышалар. Ножия Хисматова бәйләмгә карамыйда диярлек. Эшли-эшли кулы шумар беткән. Нише ыйык баш, перчатка бәйләгәнен Түбән Камалы хәтерләмәйдә. Барысы да ил сакчылары өчен ди шәһәрдәш. Күңелендә изге теләкләр. Әзер наскилар да бар иде, аларны да алып килдек. Без моны үзебезнең йөрәктән чыккан хисләрне бирәбез, тырышып, һәр вакытта да башлаган чакта наскиларны дуга белән башлыйбыз, чтобы солдатларыбыз исән сау кайтсыннар, җиңеп кайтсыннар. 36-37 микрорайонда яшәүче Түбән Камалар яшүсмерләр клубы белән берлектә бер ел элек остахәнә ачканнар. Җепләр белән җирле депутат ярдәм иткән. Хәзер эшләре җайга салынган. 200-гә якын ыйык баш, перчаткалар, баш киемнәре бәйләгәннәр. Балаклава тегү тәҗрибәсе дә бар. Давайте крепче за руки возьмемся. Давайте дружно в этом мире жить. Тогда не будут наши дети плакать, не будут наши матери тужить. Уйык башларга татлы ризыклар, рәхмәт хатлары да салалар. Безнең мәхәббәт кышкы салкыннарда солдатларның күңелен җылытсын, ди шәһәрдәшләр. Волонтерлар гуманитар ярдәмне дә даими җибәреп торалар. Үлия Нигматуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917-93-73-077. Юрекләрге үтеп керерлек ижат номерлары. Түбән Камада матур гадәткә кергән Юректән Юрекә исемле муниципаль фестиваль узды. Аның төп катнашучылары физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләребез. Алар үзләренең сәләтләрен күрсәттеләр, җырладылар, бийделәр. Кеше яшьтә булсалар да, әлеге нәни йолдызчыклар тормышның кыйммәтен яхшы аңлыйлар, һәр көнгә сөйенәләр, уфтанып яшәргә өйрәнмәгәннәр. Илвир Әскәрованың да йөрәгендә ялкын, күзләрендә ушкын, күңелгә үтеп кирелек җырлары белән тамашачыны илһамландыра да, уйландыра да. Инвалид коляскасына утырырга мәҗбүр булган Түбән Камалы актив тормыш рәвеш алып бара. Мин инде быел барып кайттым Санкт-Петербургка. Хан мин димелем, титулы бирделәр. Тегелне мин тоже конкурста үземчедән Татарстанда булган идем, өченче урын яуладым. Менә Домом итергә ясын инде. Сине
мөмкинлекләре чикле түбән камаларына, шәһәр мәрә дә хутларга килә. Рамил Муллин сәхнәдән җылы теләкләрен юллый. Ихлас булдан зур рәхмәтем җиткәсем килә. Сезнең арада булганга, сезнең хезмәтегез монда шушы фестивальнең оештыручыларына рәхмәтем җиткәсем килә. Чыннан да бергә булсак, бердән булсак, тормышыбыз имин була. Yürekten yürekke municipal festivalen invalidler 10 günlüğü kısalarında ötkerilen fizik mümkünlükleri şikli artistler özlerinin icadı yoktan kub kırlı buluğun delillediler. Çıkışlarını tomaşaçlar olkışlarına kumdi. Gülyen Nikmatullina, Rafael Raqipov, NTR Yoğunlukları. Yoğunluklardan sonra bir-birimizge yakınıraq buluk topşuruğun korarga təqdim itəbiz. Rubaha uyuşması İhlas Üzəgi bilen birlikte xeyriye oşu ütkere. Mecliske 50-ge yakın şəhərdəş çoxırıla. Bunlar ülkenler fizik mümkünlükləri şikli bolalar həm onlarının əti eniləri. Tübən kamlılar və ğəz tınlılar bir-birsinin xəllərin bilişələr uzara oralaşalar. Şara invalidlar 10 günlüğü kısalarında ütkərilə. Şuşunday mu steller hazırlab, bizni hürmetlab, ne qadirlab, bizni sıylaganları üçün, bizni meşit hizmetkarlarına, rubahının jitekşilerine, Allah rahmeti bizni jitkiresi bizkile. Munday şoralar kubrak olsun idi. Bizlerin mümkünlükleri şiklengen kişiler üçün munday beyremler buluğu bir kirek. Çünkü onlar bir-birisi bilen şuşunday steller ortında oralaşalar. Şuna göre bari tek rahmetlerimizi bildirebiz. Eğer sizge yamalı kuşasa, yeyse kurmik olsağız, bizden topşuru kişki 11'de hem irtengi saat 6'da kobatlap kursetile. Şıgarılışlar Vkontakte şilterindegi Total Life akkauntında da urnaştırılı bara. Ebünge emine şular, ihtibar için rahmet, yollarıgız, hayırlı olsun.